Татарстан сәхифәсе белән Аксубай районының Токталы авылында һәм биргә килүбез юк калган түгел, чөнки Гыйниятуллиннар гаиләсендә каз эмәсе. Инде һәр тарафта эш гөрләй. Гөлфия ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Өмәдә эшләүчеләр кергән җиргә каз бәлеш пешерергә булдык. Гөлфия ханым, әйтеп китсәгез, бәлеш пешерү өчен нәрсәләр кирәк булачак бүген? Безнең бәлеш пешерү өчен кирәк булачак камыр, төп, ит белән бәрәңге, менә ите, бәрәңгесе. Камырыбызны җәю эшенә керешәбез. Алла теләсә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Гыйниятуллиннарның каз асрауы капка төбеннән үк күренә. Алар гореф-гадәтләрне саклаучы үрнәк гаилә. Монда 3 буын вәкилләре: әби, бабай, ул, килен һәм оныклар гомер итә. Бу нигездә эш бүлеше юк. Кем нәрсәгә җитешә, шуны эшләй. Өмәгә ярты авыл җыела. Каз эмәсе бүгенге көндә күрше күлән белән очрашу мөмкинлеге дә. Эш Госман бабайның хәер фатихасыннан башлана. Әйтеп китим, безнең Гөлфия ханым шушы Токталы авылының мәдәният йортында мөдир булып эшли, шуңа күрә сезнең җаваплылык бик зур. Гореф-гадәтләрне саклау ул бит инде төп максатларның берсе, шулай бит? Әйе, бик дөрес әйтәсез. Татар халкы борынгыдан каз асраган, шуңа йорт кошы белән бәйле йолалары да шактый. Әйтик, элек каз эмәсендә җиргә күп итеп каз каурый чәчкәннәр. Ул муллык белгесе саналган. Кияүгә чыгачак кызга каз мамыгыннан мендәр тутыру да бар әле. Бимошак иттереп, мендәрләр ясыйбыз, Аллаһы теләсә биргән булса. Без исә каз бәлеше пешерүне дәвам итәбез. Илдар, безнең камырыбыз әзер. Миңа табаны китереп бирсәгез. Әйтәгез. Идә күп җөргән кешегә бит инде аякны ашатырга тырышалар. Каз эшкәртүнең дә заманча алымнары барлыкка килгән. Гаилә башлыгы алтын куллы. Айнур бар нәрсәне үзе ясый. Менә мисал өчен шундый махсус җайланмада, ачык һавада кыймак пешерү шулай күркәм гадәтләрнең берсе. Моның өчен каз мае белән һәм каз канаты ярдәмендә шушы кайнар табаны әйбәтләп майлыйбыз. Бездә бүген иң беренче шулай беренче тапкыр ачык һавада кыймак пешереп карарга уйладык. Гыйниятуллиннар яшәгән Токталы авылының тарихы да бай. Такталардан юллар салып, безнең авыл урман ичендә була гел. Шул урманны кисеп, такталар ясап, кешеләр коры җир эзләп, күрше як авылларга бүленеп чыкканнар. Аксубай өчен милли ризык өч почмак аерым әһәмияткә ия. Ул районда яшәүче 3 милләтне берләштерүче билге итеп карала. Татар халкы, чуаш халкы, рус. Менә эштерин, эш националист яши. Шуны күзәтәм, менә безнең традиционный эш почмак инде район өчен, әйтик инде бөтен халык өчен килә торган ул. Менә инде бүген пешергәндә дә аны җинап пешерделәр. Халыклар бердәмлеге ел уңайыннан оештырылган конкурста Аксубай быел 1,5 миллион сумлык грант тоткан. Аны районда яшәүче халыкларның мәдәниятын үстерү йолаларын саклауга юнәлтәчәкләр. Ул арада Гыйниятуллиннарда казлар эшкәртелеп бетте. Бәлеш тә әзер. Аксубай районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.